бәйрәм табынына дип грилдә кыздырган телеңне йотарлык шашлык әзерләүеңнең сыры нидә иде? Менә шын татарча әйтеп әйткәндә ите свежий булсын. Әйме? Ол берничә мәртәбә катырылып җибетелгән булмасын. Ай, маринадына килгәндә. Менә үзен никадәр үзенчәлерәк булса, шул кадәр тәмлерәк. Тик иң мөһиме беләсеңме сырры нәрсәдә? Нәрсәдә? Шын күңелдән, мөхәббәт тулы йөрәктән әзерләнергә тиеш. Ай, рәхмәт. Pastırma çava pişirdi. Malatimden. Шашлык өчен калын ян ите алына. Ит йомшак булсын өчен башта киви турап салабыз. Yumuşaklık olsun. Киви янына лимон да истибез. Шашлык өчен тана ите алынды. Аны телемләп кискәч, тапыйбыз. Итне, киви, лимонны бер савытка салабыз, чабыр үләне истибез, өстенә зәйтүн мае куябыз, тоз, борыч сибәбез дә, барысын бергә катнаштырып, 1 сәгатькә өстен каплап куябыз. İkinci kebabımız lüle kebaptı. Toyuk lülesi. İçinde var toyuk lülesi. Ул арада тавыктан люле кебаб әзерлибез. Аның өчен туш итеннән фарш, суган, тоз, борыч алына, бераз сарык мае да кушалар Tuz икән. istiyor. Bir balaca da kuyruk. Koymuyoruz. Ябышмасын өчен кулны суга мана-мана, итне шампурга кидертәбез. Pastırmamız da hazırdı. Onu da şişe bırak. Маринатланган иткә дә чират җитте. Kebap hazırdı. Yedirip pişirmeye. Mangala. Мангалда күмер кыза, шашлыкны пешерәсе генә калды. Kebap hazırdı. Nuş olsun. Азербайҗан кебабы белән шашлыгы әзер.